Бүтін дүния Татар Конгрессінің башқарма комитеті Татарстанның Мәдәниет министрлыгы һәм Татарстан Яңа Гасыр телеканалы ӘПИП Бүтін Россия үзешчән коллективларының Татар халык биюләре телевизион бәйгесен оештырган иде. Бәйгедә 50-дән артык ансамбль катнаша. Милли биюнең үзенчәлекләрен саклап калуына түгел, аны заман рухында үстерү дә бик мөһим. Бәйгенең төп максаты халыкның мәдәни мирасын байыту, татар халык биюен саклау, үзешчән бию коллективларының башкару осталыгын камилләштерү. Конкурста катнашучыларның географиясе дә шактый киң иде. Жюри костюм стилистикасы, бию техникасы, чыгышның эчтәлеге һәм реквизитларга игътибар итте. Биюнең үзенчәлекләрен саклап калуына түгел, үстерү дә бик мөһим дип белдерде белгечләр. Бу бәйгегә игътибар бик зур. Беренче мәртәбә булса да, аны үстерергә кирәк, чөнки безнең милли бию, аның кануннары бар, үзенең законнары бар дип әйтергә кирәк. Менә шушы милли үзенчәлекләрне саклап, аны тагын да үстерү кирәк.